12 июньдә Киндеркүл паркында татар халкының милли бәйрәме Сабантуй гөрләп узды. Килгән кунакларны милли үзенчәлек белән бизәлгән халыкара дуслык йортлары каршы алды. Биредә татар, рус, мари, удмурт халыклары буыннан буынга күчеп килгән милли традицияләре, гореф-гадәтләре, йолалары белән танышып уздылар. Идел буенда урнашкан Изге Болгар дәүләтенең 1100 еллыгына багышланган күргәзмәсе оештырылды. Безнең максатыбыз дәгъват, ислам диненә инде чакыру, аларга аңлату, нәрсә икәнен динебезне. Менә шундый ниятләр белән килдек, әлхәмдүлилләh. Сүрән һәм җилле көнгә беркем дә куркып калмады. Бәйрәм вакытында төрле ял итү программалары оештырылды. ГТО площадкасы, балалар уеннары, аквагрим, аниматорлар зонасы, спорт уеннары, чүлмәк вату, капчык һәм итек киеп йөгерү, сумо һәм башкалар. Һава шартлары безгә комачауламады. Иң мөһиме яхшы эш һәм күтәренке кәеф булу. Барысы да яхшы, гүзәл. Мин монда инде 5 ел. Кукмара, мин сине яратам. Ат чабышы белән көрәш бәйрәм үзәгенең игътибарында иделәр. Сабантуйның иң ямьле өлеше хезмәт батырларын, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен бүләкләү булды. Evet vardı, otu var mesela bulmadı, tertip, planlı rejimde vardı başta da. Bezirek pagoda gına suzda şeşoşların. Kolay varsa tertipte oldu. Сәхнәдә эстрада артисты Айдар Галимов һәм аның иҗат группасы, Оливер Муккенди, музыка һәм сәнгать мәктәбе укучылары, фольклор ансамбльләре чыгыш ясады. Миңа монда бик ошады. Бу урын миңа халыкның мөнәсәбәте белән күңелемә якын ятты. Исемдә бу урын белән бәйле күңелле хатирәләрне һәм вакыйгаларны искә төшердем. Һава шартларына карамастан, халыкның моның кадәр җыелыр дип уйламадым. Бүген һава торышы ярыйсы, миңа бик кызу. Кояш булмауга карамастан, безнең кайф бер дә төшмәде. Азәрбайҗаннан килгән Йок экстрим шоу белән үзенең көчен күрсәтте. Көчле алкышлар астында яшь парлар бергә булырга вәгъдә бирештеләр. Адилә Сабирҗанова, Руслан Мубаракшин, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.